Булгар радиосындан һәм ТНВдан китү сәбәпләрен сорыйсыз, болай дип җавап бирергә мөмкин. Иңлек аңлат һәммәләр өчен шушы рәвешле бүгін бездә монда Корбан ашы үткәрелә. Һәм шунлыктан сезнең каршыгызда нәкъ шушы кыйффәттә чыгыш ясарга мәҗбүрмен. Әлбәттә, без иҗат кешеләре торгынлыкта эшли алмыйлар, аларга һаман да шартларны үзгәртү мөһим. Искелек китмичә яңалык килмәде. Безгә иҗат сәфәрләренә бу бигрәк тә актуаль. Икенче яктан караганда, әлбәттә, алып баручы ниндидер хилафлыкларга хаксыз. Аның эшендә хилафлыкларга урын булырга тиеш түгел, менә шундый торгынлыклар чорында алар килеп чыгарга мөмкин һәм шунлыктан шушындый карар кабул итәргә мәҗбүр булдым. Әлбәттә, сәбәпләр бик күп. Сәбәпләрне шушы кичкенә генә видео өземтәдә яңаратып бетерергә мөмкин түгел. Ләкин шулай төп сәбәп итеп, бәлки сезнең тарафтан көтелгәнчә, анда ниндидер мәнфәгать каршылыклары яисә башка төрле гаугалы әйберләр юк. Сүз бара, алга таба үземнең эшчәнлегем буенча дәвам итәргә үз юлымны. Ләкин ничек кенә булса да, ТНВның чәчәк атуын өчен күңелдән телим, чөнки ул безнең милләтебезнең йөзе каршы. Һәм киләчәктә әле юллар кисешмәячәк дип әйтеп булмый. Уңышлар телим барлык коллегаларыма.